Шәүкәт Галиев. Пәрәмәш. Бүген минем туган көн, бәйрәм була торган көн. Сорады әни иртән, нәрсә пешерим икән? Пәрәмәш, диде әти. Бәлеш, диде дә әни. Ә мин киттем камырга, ашханәдән алырга. Әнкәй кисәтте мине, кайтканда ашык, диде. Чыкмасын ташып, дидем. Карадым камыр алгач, сатучы үлчәп салгач. Савытым тулыр-тулмас, ташымас, бер ни булмас. Шулай кайтып килгәндә, инде җитәм дигәндә, артканнан-арта барып, камыр шакка барып, тиз генә өтәм, төртәм, савыт эшенә кертәм. Ә камыр куя тереп, килә дә чыга кире. Ул үзе шундый үзле, үзе шундый үзсүзле, төрткәләп тутырсан да, өстенә утырсан да, мөмкин түгел тыярга, капкач каплап куярга. Яңа берет, жәлен жәл, калмады бүтәне мәл. Салдым камырны өзеп, аушыга хаман сүзеп. Авырайды чалбар да, кесәләр тулы барда, анда да бит кабара. Трамвай килеп җитүгә, тотындым мин чабырга. Бар җирдән камыр ташып, торам башымны кашып, ишек төбендә басып. Әйтә алмыйча берни, бар чабып куйды